Урал ағай, халык исәбен алу һөҙөмтәләре ҡасан билдәлер булыр икән? Хатта шуның өсөн борсолам. Ҡара һаҡал, кинйә, салауаттар. Халҡы данын батыр ишәйтә. Башҡорт булыу өсөн күп кәрәкмәй. Тоғры булһаң антҡа шул етә. Беҙ кем тигән һорау тормай, беләм, Уралыма һөйөү йәшәтә. Башҡорт булыу өсөн күп кәрәкмәй. Халҡың өсөн янһаң шул етә. Халҡың өсөн янһаң шул етә. Эй, Урал ағай, шул һәр бер һүҙгә һеҙҙең лирика ағылыр инде. Ниндәй лирика ти ул? Көслө рух менән һуғарылған бит был шиғыр. Йөрәгеңдә телең, халҡың йәшәһә, башҡорт иле мәңге һүнмәҫ, мәңге балҡыр. Хәйерле сәғәттә, ватандаштар. Эфирҙа башҡорттар. Беҙҙең флешмобта ҡатнашығыҙ. Видеоларҙы социаль селтәргә «Башкир лайф», «Башкирым быть модно», «Тамырың ҡайҙан» тигән хэштегтар маһалығыҙ. Мин башҡорт ҡыҙы. Силәбе өлкәһендә, Арғаяш ауылында йәшәйем. Халҡымдың мәҙәниәтен, йолаһын яратам. 7 йәштән йырлай башланым. Минең күңелем йырлай. Халҡым минең йөрәгемдә тора. Үҙ телегеҙҙе онотмағыҙ. Алға, башҡорттар, алға! Ситтә йөрөгән тарығыр, тыуған илен һағыныр ти халыҡ мәҡәле. Бар донъяға таралған милләттәштәребеҙ көн итмешенә күҙ һалайыҡ. Улар ниндәй уңыштар менән был көндө ҡаршылай икән? Санкт-Петербургта Рәсәй Милли китапханаһының конференц залында 9-нчы Бөтә Рәсәй асыҡ китапханалар форумы ойошторолды. Башҡортостандан был сарала Ҡариҙел районының үҙәкләштерелгән китапхана системаһы директоры Светлана Сәфәрова ҡатнашты. Ул үҙ сығышында форумда ҡатнашыусылар һәм ҡунаҡтарҙы нән әйтеп аталған мәҙәни мираҫ менән эшләү буйынса электрон белешмә менән таныштырҙы. 9 йәшлек Регина Хужина Miss and Mr. Effulgence Мәскәүҙә уҙғарылған халыҡара матурлыҡ конкурсында мини-мисс исемен яулап ҡайтты. Ҡыҙ Мостай Кәрим исемендәге 158-нче башҡорт гимназияһында уҡый. Фәйзи Ғәскәров исемендәге халыҡ бейҙәре ансамбленең балалар төркөмөндә бейеү менән шөғөлләнә. Бөтә донъя аккордеонсылар ассоциацияһы йыл һайын уҙғарған донъя трофейы халыҡара конкурсы быйыл Францияла дистанцион форматта уҙҙы. 10 йәшкә тиклемгеләр араһында Илештән Вадим Төхвәтуллин абсолют еңеүсе исеменә лайыҡ булды. Учалы кикбоксерҙары Данил Панов менән Артур Тажидинов Рәсәй йәштәр йылма команда составында Черногорияның Будва ҡалаһында үткән Европа беренселегендә ҡатнашып, еңеү яуланы. Урал ағай, Краснокама районы халҡына 2 шатлыҡ бер юлы килгән икән. Ниндәй шатлыҡ? Әйҙә беҙ ҙә шатлыҡтар менән уртаҡлашайыҡ. Ошо райондың Яңы Аҡтаныш-Баш ауылының Әхмәтхужа Әхмәҙуллин 112-нче башҡорт кавалерия дивизияһының байраҡсыһы була икән. Данлыҡлы яугир булған икән. Һәр кемгә лә байраҡсы булыу тәтемәй шул. Әйе, бына ошо 112-нче башҡорт кавалерия дивизияһының байрағы күсермәһе уның тыуған ауылына тапшырыла. Был бит Краснокамалар өсөн генә түгел, барлык Башҡортостан халҡы өсөн оло ваҡиға. Йөҙҙә 12-нсе башҡорт атлы дивизияһының байраҡ күсермәһен ауыл мәҙәниәт йортона тапшырыу тантаналы шарттарҙа үтте. Шайморатовы генерал йыры аҫтында сәхнәгә күтәрелгән әләмде сарала ҡатнашыусылар аяғүрә алҡышланы. Был аңлашыла. Краснокама районының Яңы Аҡтаныш-Баш ауылы дивизияла хеҙмәт иткән яугир яҡташтары менән дан тота. Уларҙың исемдәре бөгөн төбәктә бермә-бер мәңгеләштерелә килә. Былтыр, мәҫәлән, 2 ҡаһарман ауылдаштарының исеме мәктәп һәм мәҙәниәт йортона бирелгән. Безнең өчен бик зур мөһим шушы батырларның исемен мәктәпкә биргәннәре өчен. Шуңа күрә өйрәнү эшләре дә ныграк артты. Балаларны алар үрнәгендә тәрбия эшләре алып барабыз.
Авылдаштары каһарман якташтарын онытмай, елда хөрмәтләп искә ала, тотышы район халкын йыеп, тантаналы саралар узгарырга тырыша. Бүген дә ул дәүләт һәм җәмәгатьчелек вәкилләре, геройларның тугандары катнашлыгында үтте. Авыл тарихы, яугирләрнең кыскасы белешмәһе телгә алынды. Ата-бабалардан калган танып белән буй арасында гәрә башкортлары яшәй дип әйтәләр. Без нигә бардык Салават районына. Киленебез Салават районыннан. Онда барга сөйләшеп утырабыз. Без бит шушы телдә сөйләшәбез. Biz башкортрак мен әйтәм, сез башкортча сөйләшсәгез дә үзегезчә, без дә башкортча үзебезчә сөйләшәбез. Тудым Краснокам районында, үстем икенче республикада. Шуның белән безне әтиләр, әниләр, без уже үскәч алып кайттылар туган илгә. Туган телгә өйрәнергә, туган араларында яшәргә. Шулай булгач бик матур сөйләй белмәсәм дә, мин картайган көнемдә туган телемне өйрәнергә тырышам. Сара сиктерендә ел башында дөнья күргәне 112-нче башкорт кавалерия дивизиясе яугирләренә арналган библиография белешмәле телгә алынып үтте. Басма шулай ук Краснокама районыннан сыккан каһармандарды үзесенә хайдырган. Яңа Танышбаш авылыннан гына бүген 6 кешенең данлыклы дивизиялы хезмәт итүе мәгълүм. Басманы тулыландыру артабанда дәвам итәсәк. Безнең батырларыбыз моннан күп чыккан. Менә бу авылдан 600 кеше киткән, просто ниләр сугышка күбесе кайтмаган бит инде. Менә бүгенге көндә бөтен авылда шул 700 кеше яшәй. Шуңа күрә шушы авыл белән связать итеп, безнең монда авыллар күп, башкорт авыллары. Шулар белән дә без куйганбыз задача үзебезнең историкларга, краеведларга, чтобы шундый известный исемнәрне күбрәк китереп сыгарып, чтобы без үзебез беләйек беренчедән, икенчедән, чтобы республика күләменә күтәрергә дигән сүзләр алып барабыз. Өйрәнү башкаларга җиткерү өчен төп максатларның бере район хакимияте. Ул каһарман якташларының исемлеген таныту гына түгел, үткәндәргә байкау яһарга, нәсел тамырларга игътибар итү мөһим. Мәгълүм булуынса, Краснокама, Гәрәй, Кыргыз, Янәй кебек башкорт ыруларын берләштергән төбәк буларак билдәле. Яңа Танышбаш Краснокама районының башка авылларыннан урында рухлы халык яшәү белән аерыла. Элек-электән авылдаштар төрле сараларда әүдем катнаша килә. Ил тарихында якты эз калдыргандар ла етерлек. Бүген телгә алынган Бөек Ватан сугышы яугирләре шуларның береһе. Уралагай, элек башкорттар арасында хан, бейдәр, тархандар да булган икән. Әлбиттә, хатта ярда бар бит. Байдар бал исә, безнең күк фәкирдәр Мәккәгә ятып һәүсә. Халыктың ханы ла, ярлы, ябагаһы ла булган. Тик бу исемдәр кешегә байлыгына карап түгел, нәселенә, дәрәҗәһенә, эшләгән эшенә карап бирелгән. Әйе, хәзерге вакытта безнең милләттәшләр үзләренең затлы тамырларын шәҗәрәләр буенча раслай. Шуларның береһе безнең кунакта. Бәхтигәрәй Сәхибгәрәй улы Арманшин, туган якты өйрәнүсе, шәҗәрәләр төзүсе. Гали Сукырыйның мемориаль музей итәкчесе. Тәтешле районы тарих һәм туган якты өйрәнү музее хезмәткәре. Гали Сукырый исемендәге премия лауреаты. Рәсәй Фәннәр академияһы Өфө федераль тикшеренүләр үзәгенең Тарих, тел һәм әдәбият институтының шәҗәрә бүлеге консультанты. Безнең сирмәгә рәхим итегез. Әйдәгез, үтегез. Ултырагыз. Рәхим итегез. Интернетта һезне Ирәкте ру башкорты дип язалар. Әйе, Ирәкте башкорты мин. Шул дөресме? Ирәкте башкорты булам. Урман Ирәктәләре дип аталайды безнең руларыбыз. Ул рулар 3 төркемгә бүленгән. Гали Шукрый, Мөхәммәд Гали хәзрәт язып калдырган Шәмьяк Сүтән китабында без урман башкортлары булабыз дип. Бар башкортлар дола башкорты. Алар Мөслим районында бүгенге көндә Минзәлә электән Минзәлә булган, хәзер Мөслим районында торган башкортларны аларын дола дип әйткәннәр. Өченчеләр танып буенда киткәндә танып елгасы буелып, алар танып Ирәктеләр. Хәзер алар танып кына дип диләр, танып руы. Буны һез үзегез әйттегез, нәселегез менән һез Исән ханга барып тотышагыз дип әйт. Шәҗәрәгез нисек? Безнең шәҗәрәне
Үзебезнең авылныкы шагыйре Галим Мөхәммәд Гали Киеков язып калдырган. Безнең шәҗәрәләр Майки бейдән башына, шуңа Майки бейдән башлап, бүген үзенең шәҗәрәсенә кадәр, үзенә Гали Шукри Мөхәммәд Гали хәзрәткә кадәр 25 буынны үзе язып калдырган. Шул буыннарның 4 буынын төшерсәң, менә Шәриф Киековка килеп итә. Мин шул Шәриф Киековтан башлап барысында үзем документаль эшләдем. Булай безнең авылдан Әсән ханныкы үзенең туган шунда турып яшәгән, шуннан турында материаллар да бар, аның кабере саклана. Шул кабердән генә алып китәсе килә инде минем үзем шәҗәрәдән төзегән шәҗәрәләрне, шуңа документлары белән сөйләп әйтәсе килә инде. Ул Иван Грозный вакытында Казан алган вакытта беренчеләрдән булып Иван Грозныйга барып грамота алып кайта. Шул грамоталар саклана. Шул грамоталар белән без менә документ итеп карайбыз. Бер нидә 1525 елда бирелгән грамота бар. Тоже нигә Әсән хан гына түгел, Әхмәт Шәйхкә бирелгән инде. Ирек руларның башлыкларына. Шәҗәрәләрнең эшләнешләре бик кызык. Кешенең үзенең тормышын, тамырын белмәсә, аның киләчәге юк диләр бит инде. Менә безнең киләчәгебезнең шул табын уруыныкы, кара табын уруу дип табын уруының бөтен Башкирия буйлап сарылган. Менә әле күптән түгел Ушалы районында булдык. Нигә Гафури райларына барам. Шул шәҗәрәләрне күтәреп барып күрсәтәм менә шуларга. Анда ул шәҗәрәгә 3000-нән артык кеше язылган. Алар бар да документальный, метрический книгалардан, ревизион сказкалардан алынган. Мин дә шул нәселгә барып төшәм. Үземнең булай нәселләрне беләдерим. Картлар да сөйләгәннәре бар, сез дворян нәселе дип. Дворянның нәрсә икәнен аңламыйдыр. Менә шулай метрикаларда, ревизион сказкаларда йөргәч, бик күп нәрсәләрне таптым. Нәселебезнең башы Майки бейгә барып төшкән. Майки бейдән башлап килгән Гали Шукри Мөхәммәд Гали хәзрәт язып булган шәҗәрә, шулай язылган. Урман башкортлары булып дип белгән, аның шәҗәрәләре бик төпкә кадәр килгән. Шуның исендә без дә урман башкортлары, иректе башкорты дип әйтәсе килә инде. Дәхтәри Сәгыйб Караулы, бuna иректеләрнең төп авылы кайда булган? Уларның үзәге кайда булган? Иске Шукыр дип йөртелә торган авыл, мин борынгы авылларның берсе Татыш районында, шуның кырында Кайпан дигән авыл бар. Безнең бу башкорт җирләренә килгәнче үк Таз урулары, Кайпан урулары, Уран уруларыннан рөхсәт сорап безнеке иректеләр шунда килеп утырган. Шунда утыргач, шунда яшәгәннәр, менә шуларның төп авылы менә Шукыр дип атала. Аның 500 елдан артык бар, тарихы бар. Шул авылдан 18 авыл күчкән. Шулар бүгенге көндә бар да исәннәр, ул авыллар әле бүген нидә барлар ала барысы да. Менә шул авыллардан киткән милләр Әсән ханның малае Бурак дигән авылыннан Шукыр авылы барлыкка килгән, Кыржау дигәннән Аксәйет авылы, Мамык дигәннән Илмәт авылы. Менә шул авыллардан 3 малайыннан шул авыллар төзелгән. Безнең районда 3 уру. Кайпан уруы бар, танып бара керә, Гәрә уруы бар. Гәйнә уруыда кадәр күпләр безнең барды якларыннан килгәннәр, бергә басып тора битендә. Уран уруы кешеләре дә бар, менә шулай. Без менә основной безнең районда, безнең Татыш районда иректе уруы көчлерәк. Бәхтигәрәй агай, бuna ошо ыру вәкилләре башкортлыктарын белеп яшәгәннәр микән? Белгәннәр. Буларга дәлил булып, менә шул Гали Шукриның, Мөхәммәд Галиның Шукриның шәҗәрәләре, китаплары булып, аның улы Гарифулла Киеков күрдем авылына барып, зур мәдрәсәләр ачып, 1909 елда кереп, 1916 кадәр укыган бер шәкертнеке аттестатын күрдем. Анда укып чыкканнан соң военный имам була дип язып калган аттестатына. Менә шундый дәрәҗәгә кешеләр укытканнар. Менә әлеге вакытта тагын Пермь крайыннан ниләр белән, историклар белән сорашкан вакытта шундый нәрсәләр булды. Гали Шукриныкы малае Гыниятулла, без аны Ахунҗан да дибез инде. Ахунҗан безнең авылда әтисе урынында калган, шунда мәдрәсә төзеп, мәдрәсәләрдән эшләгән, земский школаларда улашкан, барды ашкан, шулай йөргән. Шуннан 36 елда Раскулаш үткәннән соң бер нәрсәсе калгач, безнең авылдан китеп, Аксәйет авылына барып мәрхүм булган. Бuna улар да һез һөйләшкән телдә һөйләшкәнме, әллә тел үзгәргәнме? Телләр безнеке үзгәрә. Халык үзгәрә, тел үзгәрә. Менә бит инде 20нче елларда Совет власты урнашкач, Татарстан, Башкортстан барлыкка килгәч, безне бу якны Бирский ягын бөтенләй унытканнар. Безгә башкорт теле укытучы булмаган ул вакытта. Шуннан башлап татар теле кергән, татарлашып киткән, шул татар тел аркасында без телебезне югата башлаганбыз. Без үзебезнең сөйләм телем бар. Без аны үзебез әйтәбез, северный диалект. Үзебезнең сөйләм теле. Без әтәй, инәй дип йөрибез.
Үтеге башкортча әсәй дип тә сөйләшелмәйбез. Үзебезнең телебез бар. Безнең Гали Шукрый, Мөхәммәд Гали Киеков та үзе галим, шундый тарихчы булган, үзе дә шундый ук телдә язган, Шукрый дип язган, Шейх хәрефен кыстырып. Без үзебезнең телне югатмадык. Әлхәмдүлилләһ шөкер. Без үзеккәдән чик сорган, әти, инәй дип үсәбез. Менә без балалар да шулай дип, зүрәтә, зүрнәй дип үсәләр, шул телдә сөйләшәбез. Үзгәрешләр бар инде ул. Башкорт теле керә башлады 90-нчы елларда. 70 ел үткән, 3-4 буын татарча укыган. Гарифулла Киековның язган ниләре бар, язмалары бар. Ул Шура газетасында 13-нче елда язган тел турында. Безнең тел башкорт теле ул дип доказать итәргә кыйшкан. Вакыты итмәгән 18-нче елда кызлар тарафыннан шабып үтерелгән битендә тарих шулай бар да килеп чыга өскә. Теркәп куелган. Кертеп куйган, теркәп куйган. Аны юып булмай. Әйтәсе килә инде. Кеше үзенең нәселен, үзенең буынын тикшерәсе килсә, архивларга йөрсеннәр. Архивта бар да бар. Минең сөйләү генә түгел, архивта материаллар бар. Шуңа мин курыкмай сөйләйм. Курыкмай күрсәтеп бирәм. Менә сәҗәрә, менә караң, доказательство дип. Бәхтәрәй Сәгыйп Караулы, буна бик кызыклы, шундай йөкмәткеле әңгәмәгез өчен һезгә бик зур рәхмәт. Барлык башкортлар исеменнән эшегездә тик уңышлар теләйбез. Ә хәзер тапшыруыбызның йолаһы буенча әйдәгез флешмоб яздырыйк. Мин Бәхтәгәрәй, Сәгыйп ул Арманшин, мин башкортмын. Башкорт булайык, бердәм булайык. Бердәмлектә көч. Зур рәхмәт һезгә. Ә хәзер әйдәгез селфи төшәйек. Елмаябыз. Уралагай, бына ошындай ябай авыл кешеләре, туган якты өйрәнүселәр мине хайран калдыра. Эш буенча түгел, ә күңел талабы буенча эш аткаралар. Иис китерлек. Вождан талабы. Ата-бабалар рухы йөртә уларны, Альвира. Һин мин булмаһак, кем хаклар шу аманатты? Нәсел, авыл, туган ер, ил тарихы улар айрылгыһыҙ. Бире үнһә, икенсеһе ава. Шунан килә һәлакәт, шуны онотмайык. Рәхмәт, студия, һаумыгыз мөхтәрәм милләттәштәр, башкорт халкының тарихы турында һөйләшүде дәвам итәбез. Бүген без борынгы башкорт ыруларының береһе Байлар ыруы тарихына һәм уның күренекле шәхесләренә тукталып китмәксебез. Байлар ыруы төньяк-көнбайыш башкортларының күренекле ыруларының береһе. Ул үз сиратында Калмыш, Салагыш, Сураш исемле кесе ыруларга бүленә. Байлар башкортларының составында Сураш ыруы булуы уларның үсәргән башкортлары менән тыгыз бәйләнештә булуы турында һөйләй тарихчылар. Байлар башкортларының ата-бәйрәләре Ык елгаһы буенда урнашкан. Унда улар Бүләр, Гәрәй, Ирәкте, Йылан, Янәй, Кыргыз, Юрмы исемле башкорт ырулары менән күрше булып яшәгән. Хәзерге көндә байлар башкортлары яшәгән ердәр Башкортстанның Илеш, Ярмәкәй һәм Туймазы районнарына, Татарстанның Алабуга, Актаныш, Баулы, Миңзәлә, Норлат, Сарман, Тукай һәм Әгерҗе районнарына карай. Байлар ыруы башкортларынан сыккан күренекле шәхестәр булып башкорт дворяндары династиясы Солтановтар тора. Улар Мәстей авылында яшәгәндәр. Был данлыклы нәселдән булган Мөхәммәдияр Солтанов 19 ел буе Рәсәй мөселмандары диния назараты мөфтие була. Мөфтийдің улы юрист Искәндәрбәк Солтанов 1917 елда Башкортстан мөхтәрияте өчен көрәштә үдем катнаша. Шулай ук ардаклы тарихчы Мурат Рәмзи Байлар ыруы башкортларыннан. Ул Әлмәт авылында туган. Башкорттар һәм башка төрки халыктар тарихы буенча күләмле хезмәт язган шәхес. Бүгенге көндә Миңзәлә башкортларының нәселдәре архив документлары аша шәҗәрәләрен барлап үзләренең башкорт тамырларын аса. Уралагай, Мәскәү башкорттарын «Меня зовут Салават», «Минең исемем Салават» исемле документаль фильм тамашларды шаккатырган. Моны карагыз әле. Аккаунттарда хоклану, олы шәхес менән горурлану ниндәй матур пост язгандар. Альвира, һич таптырарлык түгел, шәп фильм. Әйе, ул фильмды мин дә карадым. Менә Уралагай, тормышта ла шулай да ул.
Салават исемле егеттәр үзенә күрә бер башка. Улар уңышлырак, рухлырак микән ул? Альвира, халкыбызда ла бит салават әйтү бар. Салават димәк, мәсхия, дуа. Важно, что меня назвал так отец. И не случайно же это как выпало, что меня так назвали. Значит, это была закономерность. У отца был свой взгляд, цель. Он именно так хотел. А причина простая, что это его многовековые корни народа башкирского, его корни. То есть он очень бережно относился к этим корням и об этом очень часто говорил. Я прям помню, да, что он мне вот показывал башкирско-русский словарь, что вот он как бы хочет восстановить свои знания. Он же знал башкирский язык, он же в детстве на нем разговаривал. Вот. Тут даже какие-то пометки есть. Говорил о Башкирии, говорил, что это какой-то такой волшебный край. А корни он эти помнит и знает, и сам все время произносит, что он именно башкир. Башкир, но в новой, в другой среде, где он оторван. Мен Салават агай менән тәүдә күрешкәч тә иң тәүге минем уем булды. Кайһылай ябай гына безнең агайыбыз. Кайһылай уның менән еңел һөйләшүе дип уйлагайным. Ләкин уның менән якындан таныша бара мин аңланым. Был ябайлык һәм был асыклык ул һәр иҗат кешеһенә хас була торган тыштан гына. Уның күңеленә инеп бара торгас, мин бер вакыт аптырап калдым. Был агайның күңеленә барып җитеп булыр микән? Уны асып булыр микән дип уйлап калдым. Инзур хаялым, Урал Батыр эпосы буенча монумент таза. У каждого народа, в частности в Башкирии, есть очень важный фундамент, где живет душа башкира. Вот эту как бы жемчужину, ее смело можно показывать, что она есть, потому что это достояние складывалось столетиями, тысячелетиями. И меня вот интересует вот эта тема тоже. Интервью вакытында мин уга бик уңайлы булмаган һорауларны бирдем. Уны үзенең бына ошо комфорт дөньяһынан тартып сыгарыр өчен. Һәм менә ошо вакытта гына ул кайһылыр вакытта асуланып та китте миңа, ул кайһы вакытта ябылып та китте, ләкин иң мөһиме ул ошо минутта асыла башлады. Һәм мин ниндәйдер кимәлдә автор буларак уның күңелен, уның йөрәген асуга ирештем дип уйлайм. Вообще, как бы, впечатление не от фильма, от человека, вот, которого мы снимали, вот, оно очень огромное. То есть, вот, я говорю, талант, он поглощает тебя. То есть, талант, он тебя съедает. То есть, становишься рядом с такими людьми, еще более мастеровите, что ли. То есть, вот на таких людях учишься. Наверное, в общем-то, можно сказать, что такие люди, это символы России, по большому счету. Не теряя, как бы, вот, своей идентичности, башкирской идентичности, он, тем не менее, как бы многогранен, как многогранна Россия. Во-первых, мы, конечно, сейчас работаем, это большая работа, очень интересная, над памятником Шеймуратову, генералу, над историей его подвига. Вот, это все в архитектуре должно звучать города. Буга тиклем уның шул тиклем күп эшләре, шундый аматор бөек эшләре бар икән белмәгәйнем. Мәскәү калаһының үзәгендә дусларым, тугандарым менән йөргәндә, менә был башкорт архитекторы Салават Щербаковтың эше дип күп скульптуралар менән таныштырганым бар дусларымды, тугандарымды. С возрастом все больше становлюсь башкиром, в том смысле, что я и так-то башкир по отцу. Но это чисто, ну, как
сказать, ну что ли, генетически, потому что я всю информацию и по культуре был отрезан. И как бы интересовался, и то, что мне отец передал, импульсы, я их как бы понял, что они у меня осели на всю жизнь. Вот я приехал, почувствовал себя на Южном Урале, как дома, и понял, откуда у меня какое-то есть терпение, упорство, какая-то башкирская сила. И еще важное свойство для башкир – какая-то при этом скромность, не выпячиваться, но быть верным делу. Аргымак ат юл башлар, акыллы егет ил башлар ди халык мәкале. Ошондай рухлы, һәләтле шәхестәребез булганда, башкорт иле көчле һәм күсле булыр. Аргымаклы, даланлы булык милләттәштәр. Һау булыгыз. Хушыгыз.